Без, хәзерге буын балалары, Әдәм белән Хауа кыздан башланган нәслебезне дәвам итүче, безнең тормышыбыз өчен яңадан тудырып башлаучы булган әтиебез Миннекаев Миннебай Миннекаевичның тормыш хатирәләре белән үзебезнең нәсел китабыбызны, родовую книгу яза башладык. Кадерле әтиебез Миннекаев Миннебай Миннекаевич 1926 елның 13 ноябрендә Күкмара районы Вахит авылында Миннекәй белән Сәйдә Мөхәммәтшиннар гаиләсендә Гөлширә Миңнегали тәскире туганнарыннан соң 4нче бала булып дөньяга килә. Мул тормышлы гаиләдә әти-әниләренең, туганнарының зур терәге булып, барлык эшләрендә булышып, әтисе Миңнекәй белән көтүдә көткән әле бар яктан да уңган, алтын куллы, авылның иң яхшы оста гармончысы, чыңлап торган тавышы белән җырлаучы, тирә-як авылларында да даны таралган, матур егет булып үсеп җитә Миннебай Миннекаевич. Сугышка киткән абыйсы Миңнегали хәбәрсез югалгач, 17 яшьлек әтиебез военкоматка барып 1 яшь өстәтә дә, үзе теләп 1943 елның кышында сугышка китә. Без 6 баланы, хәтта аныкларны да тәрбияләргә, әтиебезгә, әниебезгә булышкан, сугышка китеп кире әйләнеп кайта алмаган егетенә гомере буе аны гына яратып, тугрылыклы булып яшәгән әтинең апасы Тәскирә, без аны яратып тәтә диеп йөрттек. Сөйләве буенча, кечкенә генә буйлы әтиебез Миннебайны толыпка төреп, ат чанасына утыртып озаталар илебезне сакларга. Шуннан соң 1925 елгы булып йөри башлый ул. НКВДда хезмәт итә. Коми СССР станция Шихилиның армияда переводчикта булган. Үзе белән хезмәт итүче русча белмәгән солдатларга бик булышкан ул аралашырга, җайлашырга, ияләнергә андагы тормышка. 4 тел белүе ярдәм иткән, илебезне саклап хезмәт иткән вакытында да, политрук та булганында, повар булып хезмәт иткән. Безнең авыллар күп булганында, күп кешенең исемен әйтә иде әти. Тик икесе генә истә калган Хаҗар Рафигы, Гомәрнең Миңнегылы, барлык солдатларны да яхшы ашаткан. Гомерләре буе Миннебайга, әтиебезгә рәхмәтле булдылар алар, диеп әйтте Рәзилә Миннебаевна. Туган авылына бары тик 1950 елда гына әйләнеп кайта ул. Безнең кадерле әтиебез. Колхоз подвалында бәрәңге чүпләгән вакытта Менәвәрә апай Иксан Менәвәрәсе дип йөртә идек. Әтинең армия хезмәтен артыгы белән тутырып авылга кайтуын менә булай тасвирлады. Кич белән авыл яшьләре җыелган избашка гармон тартып, галифе чалбарлар кигән бик чибәр егет килеп кергәч, бөтен кызның күзе, күңеле шунда булды. Кемне озатыр, кемгә әйләнер икән дигән яшерен өмет һәр буй җиткән кызның күңеленә кереп уялады, диеп искә төшереп сөйләде Рәисә Миннебаевна. Оста гармончы, оста җырчы, җыр телле, бик уңган, кайсы эшкә генә унса да булдыра торган тырыш кеше Миннекаев Миннебай Миннекаевич. Әтиебез колхоз рәисенең ярдәмчесе булып эшләде. 2 ышанычлы шоферы бар иде. Үгез Расимы Шымбай Зиннуры кушаматлар белән сөйләшенгән ул чорларда. Күп еллар колхоз Волгасы белән йөргәндә Ефар Нақибы йөртте, диде Камил Миннебаевич колхоз эшләре белән йөргәндә. Әтинең хезмәттән җибәргән хатларын китерүче, почтальон булып эшләүче, бик акыллы, тыйнак, сабыр, бар яктан да уңган, оялчан гына, чибәр кызга игътибар итә тәтәбез. Миннебай сән-сау кайтсын да, шушы кызга өйләнсен иде, дигән теләкләре тормышка аша тәтәбезнең. Әтиебез 1951 елның 9 сентябрендә авылның иң чибәр кызы Миңнегөлне
ишле гаиләгә алып кайтып, 9нчы кеше булып килдем дип сөйләде әниебез. Никахлы булалар. Бер артлы 6 балалары без туабыз. Камил 1952 ел 6 декабрь. Документта язылганы 10 февраль 1953 ел. Рафик 1955 ел 3 май. Рәзилә 1957 ел 10 июль. Рәйсә 1961 ел 5 январь. Документта язылганы 6 январь дөресе. Рәүилә 1962 ел 5 июль. Рөстәм 1966 ел 28 май. Безнең әтиәнинең җитәкләшеп бергә гаилә корып, вәгъдәләшеп өйләнешкән 9 сентябрь көнен мин горурланып әйтә алам. Минем нәсел көне, день моего рода, безнең нәсел көне диеп теләсәләр, туганнар җыелышып аралаша, бәйрәм итә торган көн. Тырыш, тормышта бар яктан да җаваплы булып яшәүче кеше, Камил улы сөйли, көннәр буе колхоз эшендә булып, соң гына үзен эшкә йөртүче транспорт ролен үтәгән, тугры дусты булган аты белән өйгә кайта әтиебез. Ат белән Казаннарга хәтле барып, төрле районнарга барып әйберләр ташыды. Колхозның барлык җаваплы эшләрен башкара ул. Министерстволарда сөйләшеп, кирәкле күләмнәрдә ашлыклар, башка әйберләрне алуларны уңышлы башкара. Бар яктан да терәге, гадел ярдәмчесе председательнең иң мөһиме эшләгән эшләре, хезмәтләре барысы да үзебезнең колхоз кешеләренә изгелек кылуда. Аларның гаиләләрендә муллык булганын күрергә багышлады. Тормыш, эш мизгелләре әтиебезнең. Үзебезнең өстәлдә пишнең авызына гына карап торган, гел дә әниебез шул пиштә пешереп торган тәмле ризыклар белән тулы торды. Ул ризыкларның тәмләре, исләре гел безнең белән яши, күңел хисләребездә. Әле бик кичкенә булуына карамастан, 1-2 класслар булгандыр дия Камил Миннебаевич атны туарып конюшняга төшергәннәрен искә алып сөйләде ул. Мин дә, Рәйсә Миннебаевна, хәтерлим, әтинең ат белән өйгә кайтып йөргәнен. 1-нче тапкыр бик кичкенә вакытымда әтинең атына атланып йөргәнемне. Ә минем өчен, Рәүилә Миннебаевна, әтинең атын төшерү көтеп алган, яраткан эшем иде. Шул вакытлардан калды атларга яратуым. Абием Камил әйтүенчә, әтиебез Шәмсрахман Касимов 60-67 еллар дигән колхоз председателе булып эшләгән чорда завхоз заместитель председателе булып эшли. Касимов Шәмсрахман гаиләсе белән килеп, безгә кунакка әти белән киңәшләшеп эшләделәр бөтен эшләрен. Менә булай итсәң, ничек булыр икән Миннебай дип сөйләшкәннәре хәтердә Шәмсрахман Касимовның әти белән. Шәмсрахман Касимов яраткан кешесе, балаларының әнисе Гөлчирә һәм безнең әтиебезнең яраткан кешесе әниебез, Адай авылы мулласы Агләмҗан Исрафилов кызы Миңнегөл белән бер авылдан булгангадыр, безнең гаилә балалары аларның балалары белән бергә уйный идек диеп сөйләде Рәзилә Миннебаевна. Адай авылында яшәүче Фәридә Хазиева Күкмарада санэпидемстанциядә эшләүче ханым сөйләвеннән белдек. Касимовларның 4 балалары бар. Шунысы зур ачыш булды безнең өчен. Алар беренче балалары булып туган кызларына Миңнегөл диеп исем кушканнар. Безнең әнинең исемен биргәннәр бит алар. Яратып, хөрмәт иткәнгә. Адай кызлары, кадерле әниебез Миңнегөл һәм Гөлчирә дуслыкларын саклаганнар гомер тормыш юлында. Кияүгә чыккач тәле. Шәмсрахман да яхшы танышы әниебезнең дусты бала чактагы. Адай авылындагы мәчеткә дә исемне Агләмҗан диеп бирделәр адай кешеләре. Безнең дәүәтиебезне зурлап, искә алып, хөрмәт белән.
Миңнекаев Миннебай правком председателе дә булып тора. 1960 елларда ук колхозчыларга балаларына Кыш бабайдан яңа ел бүләкләре өләшүне беренче булып кертә безнең юмарт әтиебез. Үзе Казаннарга хәтле барып сайлап җыеп кайткан, әле кешеләргә дә таныш булмаган әйберләр, тәмлүшкеләрне, чикләүкле кедр шишкаларына хәтле пакетны ачып җибәрүгә бөтенегә кедр исе тарала иде. Башка күп төрле тәмлүшкеләрне матур яңа ел рәсемнәре ясалган кагаз пакетларга бүлеп тутырылган бүләкләрне ат чанасына тутырып, әти правком председателе үзе профсоюз членнары белән бергәләшеп, үзләре өләшеп йөриләр иде, диде Рәзилә Миннебаевна, балачакның тагын бер татлы мизгелләрен исенә төшереп. Күпме шатлыклар өләшкәннәр туган авылыбыз кешеләренә яңа елда шушы бүләкләре белән алар. Казанда әтинең апасы Гөлчирә яшәгәнгә турыдан шунда кергән әтиебез эшләр белән барганда. Әни биреп җибәргән авыл күчтәнәчләрендә кертеп тапшырган майтәтәгә әти Казанга баргач майтәтәгә керә идеме икән дигән сорауыма сестричка Рәзилә Миннебаевна әзрәк сөйләп бирде бу тарихи хатирәләрне. Әтигә утырып, что ли? Шул машиналарга. Каян белән икән син? Шундай финнурына утырырый, берсе тәтә белән утырып, Казанга хәтле барадыр шул машиналар белән. Әти безне калдырып, аннары эшләре буенча китеп, кайтып китәләр. Без кунакта каладыр тәтә белән. Шундай бит инде бик апайны шунда танышып, алып кайтты бит инде кызы белән. Безгә бардык әле тәтә белән бик апайларның өенә. Барды, бөтен авылны алып кереп, ашатып эчеп Кайчан барып керсәң дә, ризыгы мул була диедер әти. Ул бит аның барасын белми, телефоннар юк. Любой вакыт барып кергәндә майтәтәнең ие чиста, ризыгы пешкән буладыр. Авыл әти белән барып сыйланып кайтадыр инде анда. Менә безнең Тинчираның әтисе токырлыкка укырга баргач, ничә малай барсалар да, именно шул майтәтәдә квартирада торды. Илсур куда әти урнаштырган инде әти сөйләшкәндә майтәтәле. Әти барганда гел Ташкенттан майтәтә менә бу финикларны кайтартадыр. Җимешләр элек бит монда юк иде. Шул җимешләрне кайтартадыр. Әти артыннан биреп җибәрәдер. Гел безнең финик җимешләре дә булды, бөтен җимешләр дә, нинди тәмле әйберләр бар, кием салымнар майтәтә Ташкенттан кайтартадыр. Безнең өчен майтәтә төзде. Шул ниләрдән, хөрмәләрдән финикларны. Хәзер син безгә җибәрәсең бит, менә майтәтә җибәрәдер безгә шул финикларны. Шул аннары җыеп барыгыз диедер юк. Шуннан дистек безеп, бөтен күрше карчыкларына күп диндалар майтәтәнең анда. Без майтәтәдә җыелалар иде. Бөтен кешегә бүләк итеп утырды инде ул шуларны. Тезеп, нитеп, бәйләп утырды ул гел. Әти барган саен как посылка шикелле дөнья иберсе тутырып җибәрә. Безнең әти авылдан куылган кешеләрне дә яклап калдырган, кайбер гаиләләрне. Колхозда эшләүчеләргә генә авылда иркенләп яшәргә мөмкин булган бу чорларда бригадир үзе йөреп өйләр буенча чакырган күп кешеләрне эшкә. Әлбәттә, бригадирны тыңлап эшкә чыгышларга хөрмәтле караш булган. Шакиров Нафик Фаязович колхоз председателе булган чорда инде мин белгәндә кызы Рәйсә сөйли, колхозда шулай ук завхоз зам председателе булып эшләвен дәвам итә әтиебез. Әти колхозны бөтен кирәк-яраклар белән тәэмин итеп тора иде. Ул чорда күп әйберләргә катлык. Әле яхшы хәтерлим. Бик еракларга да барып, берничә шәр көн командировкаларда булып, төннәрендә өйгә кайтып кергән шатлыклы очрашу мизгелләрен без әтиебезнең кайтканын көтеп ала идек. Ул нинди дә булса тәмлүшкеләр алып кайта иде. Балаларны барыбызны да бик ярата әтиебез. Кичәге кебек хәтеремдә әтинең шишенеп юнганын көтеп торып, алдына менеп утырганым. Әти бик гадел кеше, безгә дә гомерлеккә аңлатты гаделлекне. Кулында
Бөтен колхозның байлыгы булуына карамастан, әнинең мөрәҗәгатенә 6 бала бит. Бераз иге ашык алып кайтсаң булмыймы соң? Миннебай дигәненә, юк, хөкүмәт малына тимим, дип җавап бирә әтиебез. Председатель бирсә алган, сөйләшеп кенә. Үзе җаваплы булганга, үзе саклады мал-мөлкәтне колхозның. Әле бер вакыт төнлә тегермәндә ашлык урлаучыларны тоткач, алар әтине кыйный башлаганнар. Шул вакытта әти бик озак булды диеп, тегермәнгә төшкән көчле рухлы Рафик Миннебаевич булыша әтиебезгә котылырга бу кешеләрдән. Үзебезнең авыл кешеләре булып чыкты алар. Үзе гадел булгач, урлауларга иркенлек бирмәгән әтиебез. Тирә-якта дуслары күп. Районда бик хөрмәтле кеше әтиебез. Миңа 4-5 яшьләр чамасы булгандыр. Кичкенә каз бибиләре саклаганым хәтердә. Әни бик каты авырта башлый. Район больницасында гына булышып булырлык булмый. Шул вакыт районның беренче секретаре Атлас Минхаирович Булатов әнигә Казаннан вертолет чакырта. Казанга районный больницага РКБ салалар. Больницада ял итеп, әзерләп биргәнлегенә ашап эчеп, сәламәтләнеп кайта кадерле кешебез. Әниебез Миңнегөл дә гомере буе колхоз эшләрендә эшләде. Әтиебезнең 4 телне яхшы белүе, татарча, русча, удмуртча, марийча күп эшләрен уңышлы башкарырга гел ярдәм итә. Чөнки районыбызда гына да төрле авылларда удмуртлар, руслар, марилар, башка нациялар бик тату яшиләр. Алар белән аңлашып аралашырга кирәк. Рәзилә Миннебаевнага сорау биргән идем, Күкмарада марилар яшиме дип. Аның серле сандыгыннан алып биргән җавабы минем өчен бик зур шок каттыргыч, дулкынландыра торган ачыш булды. Күкмара дигән исем дә шул 2 маридан барлыкка килгән бит инде дип, 10га хәтле марича санап та күрсәтте, ялт иттереп Рәзилә Миннебаевна. Мари телендә 2 саны күк була икән. Ә марийча 2 мари булып чыга, Күкмари. Күкмараның исеме шул төбәккә 2 мари килеп урнашкач барлыкка килгән диеп сөйләгәнен хәтерли Рәзилә Миннебаевна әтиебезнең. Интернеттан карап бу сүзләрнең хак икәнлеген раслады Рәйсә Миннебаевна. 1977 елда, мин 9 классны тәмамлаганда, май аенда колхоз председателе Нафик Фаязович шул вакыттагы мәктәп директоры Галиев Наил Галиевичтан сорап мине, Рәйсә Миннебаевнаны, 16 яшьлек кызны колхозга зав столовый итеп чакыралар. Председатель мәктәптә отличниклар слетында күреп калган була мине. Әти белән дә киңәшләшеп сөйләшә, ризалаштыра. Бу яшемдә бер белмәгән эшкә ничек эшлим инде мин дигәнгә әти: "Кызым, бары тик гадел, намуслы бул. Кешеләрнең күзенә һәр вакыт туры карый алырсың. Кыю бул, ишектән кертмәсәләр, тәрәзәдән кер, дальновидный бул", диеп өйрәтте. Кадерле әтием, кадерле әтиемнең киңәшләре гомерем буе минем тормыш девизым булып яшиләр. Аннан соң 1978 елда колхозның парторгы Мөхәммәтҗан абый чакыруы буенча колхоз клубының беренче директоры булып эшкә кергәч, әти белән әни мәдәният йортында, котельныйда эшли башладылар. Ягучы булып күмер белән яктылар. Авылыбызның да башка җирләрдә яшәүче күп таныш кешеләренең рәхмәтләрен ишетеп туеп яши әтиебез. Мин бик озак эш эзләдем, ләкин аксак булгач мине бер эшкә дә алмадылар. Бары тик әтиегез Миннебай булышты миңа. Ул мине лесник иттереп урнаштырды. Мин мәңге рәхмәтлемен аңа, диеп сөйләде Рәзилә Миннебаевнага кибетләренә кергәч. Хәләү абый, шундый җаваплы эшкә урнашкач,
тырышып, игътибарлы, ярдәмчел, бик җаваплы булып эшләгәнен әйтте Хәләү абый. Гомере буе завхоз булып эшләде колхозда. Бөтен кешеләргә булышып яшәде. Бик яхшы кеше иде. Миннебай абый, диде Гилмуллин Рөстәм Сәгъди улы. Шушы бер җөмләсе белән аңлатты безгә яхшы таныш авылның хөрмәтле кешесе Сәгъди Рөстәме минем аңлавымча бар колхоз кешеләренең фикерен ишеттерде, күрсәтте, аңлатты бу сүзләр әтиебезнең изге эшләр эшләп яшәгән дәрәҗәле кеше икәнен раслап. Рәхмәтлебез аңа. Төрле медальләре дә күп әтиебезнең. Без алтыбыз да парлашып, егетләр өйләнешеп, кызлар кияүгә чыгып, туган йортыбыздан таралышып, үзебезнең гаилә ояларын корып, үз тормышыбызда яши башладык. Туган йортта 6нчы бала булып туган Рөстәм Миннебаевич яши. Нәсел нигезебезне шатландырып, әниебез башка тормышка күчкәннән соң, пенсиядәгә тибез, үзләре төзегән төп йортта кече энебез Рөстәм улы һәм киленебез 40 елга якын безнең авылдан 8 километр ераклыкта урнашкан Ядегәр дигән авылга җәяү йөреп, тирә-яктагы барлык колхоз эшчеләренә, хезмәткәрләргә, авыл кешеләренә медицина хезмәтен күрсәтүче Татарстанның атказанган медицина хезмәткәре, бүгенге көндә күп еллар участок сырхаханәсенең баш врачы булып эшләүче Гүзәлия Шариповна һәм 2 оныгы белән яши. Әти бик ярата кызларны, Ләйсән белән Зинфираны. Рөстәм энемнең әйтүенчә, әти хуҗалыктагы барлык эшләргә иҗади карый. Кулыннан агач эше дә, тимер эше дә килә торган сабыр холыклы, бик оста булып, буларны сиздермичә генә, әкрен генә, җайлап кына энебез Рөстәмгә сеңдергән, өйрәткән. Кадерле әтиебезгә бу изге тормыш мәктәбе өчен чиксез рәхмәтле булуын әйтә Рөстәм Миннебаевич. Энебез Рөстәм бүгенге көндә нинди эшкә тотынса да барысын да булдыра. Башкалар эшли алмаган эшкә Рөстәм энебезне чакыралар. Ул булдыра, эшли ала барысын да. Авылның да, тирә-якларда да танылган алтын куллы, оста мастер һәм бик йомшак, яхшы, гадел, көчле кеше Миннебайның улы бит ул. Ничек матур итеп җырлый ул. Ömür kişirədir
Avulda yazlar jilgen soyun, Güngellerge dolan ortada. Birge ben birge, Yüzüm işin engey min rahmet. Gülüşü vergen, Авылда, бәйрәмнәрдә, баянда уйный, үзе җырлый, башкаларны да җырлата. Авыл кешеләре бик яраталар Рөстәм Миңнебаевичның җырлаганын. Әтиебезнең табигатьне, агачларны аңлап, сөйләшеп яшәгәнен шушы көннәрдә белдек. Рөстәмнебез әйтте. Ул табигатьне аңлый, агач утыртырга ярата иде. Аның белән күп агачлар утыртык. Мин шомыртның аскы ботагын кисергә маташканда, үтеп барышлый гына: "Улым, рөхсәт сорадыңмы соң?" диеп үтеп китте. Әти диеп искә алып сөйләде Рөстәм Миңнебаевич. Әтиебез Коммунистлар партиясе әгъзасы иде. Шуңа тугры булып, гадел, кешеләргә ярдәмчел булып яшәде. Безгә дә шуны сеңдерде. Миңа мәдәният йортында директор булып эшли башлавы әти салган юл булганга җиңел булды. Райком секретарьлары әтине, аның хезмәтләрен зурлап, хөрмәт итеп, яхшы белгәнгә күрә, миңа карата яхшы мөнәсәбәттә булдылар. Мин дә үз чиратымда 5 ел мәдәният йорты директоры булып эшләү дәверендә әти белән әнинең йөзләренә кызыллык китермәдем. Барлык күрсәткечләр буенча алдынгылар рәтендә булды мәдәният учагыбыз. Гаиләбез, әтиебез Миңнебай, әниебез Миңнегөл, тәтәбез Тәскирә, Без 6 балалары, Камил, Рафик, Разилә, Рәйсә, Рауилә, Рөстәм, барыбыз бергә күп еллар колхозга булыштык. Гектарлаган җирләрдән кул белән бәрәңге сабакларын чабуда, борчак чабуларда, бәрәңгене казып алып тапшыруда, пешәннәрен әйләндерүдә, җыеп тияүләрдә, чигендер, бәрәңге чүпләре утауларда катнашып, бергә, бердәмлектә яшәдек колхоз, авыл кешеләре белән. Бүгенге көндә дә горурланабыз әтиебез белән. Аның барлык эшләгән изге эшләре, яхшылыклары безгә тормыш юлын ачып бара. Рафик Миннекаев әтинең, әнинең изгелекләрен дәвам итеп, күп матди ярдәмнәр итеп яши туганнарга,
авылга, күп кешеләргә сәламәтләнергә дә булыша. Әтиебездән үрнәк алып яшибез, эшлибез, гаиләбезнең терәге булып, бар яктан да матди тәэмин итеп, иркенлектә, мол тормышта яшәдек. Әтиебезнең гаиләгә җаваплы булып, яратып, тырышып колхозда эшләгәне аркасында, хуҗалыкта да барыбыз бергә эшләгәнгә. Өебезнең яме, җылысы, җырлы тормышы белән яктыртып яшәгән әниебез Миңнегөл гомере буе әтиебезгә ярдәм итеп, тәрбияләп, арып кайткан аякларын җылы суда юып, ат җигәргә, туарырга, киңәшләре белән, мул өстәлләр белән гаиләбезнең, әтинең дусларын, туганнарны, күршеләрне сыйлап, шифалы ризыклары белән, маллар карап, ине тәртиптә, чисталыкта тотып, бергә-бергә әти гармунда уйнап, әни җырлап, ышанычлы тормыш юлдашы, терәге булып яши. Сылу кыз Миңнегөл Әгъләмҗан кызы өеңдә шундый яраткан кешен көтеп алганга, иркенләп колхоз эшләренә, кешеләренә күп вакытын багышлаган әтиебез Миннебай Миңнекаевич. Җырларыгыз, моңнарыгыз мәңгелеккә яңгырый. Балаларыгыз, оныкларыгызның тормышы аша безнең кадерле кешеләребез, әтиебез, әниебез, тәтәбез, 6 балагыз Камил, Рафик, Рәзилә, Рәйсә, Рауилә, Рөстәм, Миннебаев, Миннебаевалар бергә киңәшләшеп, искә төшереп, кешеләрдән дә сорап җыйдык. Әтиебез Миннекаев, Миннебай Миннекаевичның тормыш тарихын. Шиксез рәхмәтләребез нәселебезгә, әтиебез Миңнебайга, әниебез Миңнегөлгә, тәтәбез Тәскирәгә. Бу фотода 1969 ел Вахит авылында Сабантуй вакыты. Машина янында ук матур костюм чалбарда, кепка кигән, басып торучы правком председателе Миннекаев Миннебай Миңнекаевич. Безнең әтиебез. Әтинең уң як кулы янында утыра колхоз председателе Шакиров Нафик Фаязович. Әтинең каршысында ук парторг Мөхәммәтҗан утыра. Әтинең сул як кул янында Нуриев Муллахмәт, аның сул ягында Ясир апай. Иң алда утыралар укытучы Кайма апай. Сабан туен алып баручы ул, минем беренче укытучым. Аның сул ягында утыра безнең күрше Хөсәенов Факил. Булар барысы да комиссия членнары. Безнең әтиебез Сабантуйның орг комитетының комиссия председателе. Данлыклы халык табибы Миннекаев Рафик Миннебаевич гаиләбезнең горурлыгы булган туганыбыз. Үзебезнең Вахит авылында авылдашларга бүләк итеп 3 ел 3 тапкыр Сабантуен үткәрде. Бүтән яктан да матди тәэмин итеп, бик күп кунаклар җыйлайды өйләренә бәйрәмгә, үй туена. Ләкин һәр вакыт мәҗлеснең түрендә иң тәүге игътибар әтиебезгә, туганнарына булдырды Рафик Миннебаевич. Әтиебез горурланып, шатланып килгән кунаклар белән аралаша. Кунаклар да бик зур хөрмәт белән сөйләшәләр. Әтиебез белән шундый улуг йөрәкле, илнең асыл улын, кешеләргә санап бетергесез изгелекләр кылучы икенче улы булып туган Рафик Миннебаевичка шундый дәрәҗәле тәрбия биргәненә рәхмәтле булып, шушы бәйрәм вакытларын видеоларга төшертерде Рафик Миннебаевич. Операторлар чакыртып, бу видеоларга әтиебез дә видео кадрларда күренеп сакланган мизгелләр бар. Шуларның күпме барын җыеп чыгардык ушбу кыйссага.
Prezident Akademi Informatik Respublika Tatariston bilan. Davay, to'liqroq А я Либони был. Да. А какой организатор? Посмотрите, как он организовал. Это еще маленький масштаб, а если в государственном масштабе. Ko'rnikli ekstrasens Rajab Minikayev yetakli. Ko'chma o'tirishdan so'ng borib kelgan qo'noqlarga Tataristonning ham Boshqirdistonning bir turkum tanilgan artistlar qatnashында kecha Saban to'yi degan tomosha ko'rsatildi. Har kim unda bu kunni milliy bayramimiz tusmirlari yanada bir qat yonardi. Сколько? 123. Король генерал. А где казака-то? Ничего, нормальный. Казак, где у нас казак? Давайте его сюда. Тут уже все проверку. Самый хороший. Пошути, не слышишь? Вы это остались. Давайте сюда. Эй! Надеюсь! Махина! Yanıyla oğlu Zaftoluba, Ravşan yani, komisyi isteri yana şokurun. Yanıyla Zaftoluba, Ravşan yani, komisyi isteri yana şokurun. Bilgen yakın dostlarımız, konaklarımız var, istirad artistleri, Aydagas Ufadan kelgan konaklarını dağın, ululab, zırla bir pul şab edilmişler.
Haydi hadi. Gireyim mi? Bırak kızlar bırak basıp şey ya neydi? Bin. Ooo çiftlik o pıstay. Subhanallah böyle ha. Ha? Şaşırlı sıfıra. Şaşırlı sıfıra böyle. Немножко в эту сторону. Vay mı? Ha bunu haydi. Bana benim artıma bak. Ya bırak kaldı edin. Bırak. Bırak. Ey. Lan şu. Oy şu bunu çekeceğim mi? Siz sataştın mı? Bir soğa gittim nerede bu? İyi gidecek çırgını. İyi. Valla bir şey var mı? Bir şey var. Taşın var. İyi girdi oturatın. Başlayacak yaparlar. Gençler. Buraya gittiniz. Sizinle çırbalayayım mı? Var yakınırak. Buluşuruz.
Руководитель хора. Şuşu günün, mene şuşu yubilinin en yukarı kişimiz indi, en büyük kişimiz bizden için birden bir eti. Mene şu bu tensizimizde bu kadarın yubilini hazırlanırız. Bu bizge ömürlükte isterik kafalatran. Etinin ortunda. Rahmet Bilgeç ne olur? Yarar. Sağ selamet olup isen sağ uzun ömürlü bul yani isen sağ kiyip tuzlar. Rahmetullah Büyük yurtның tübesinde kugerşinler söylerse. Eli gitmiş tuldu değil mi? Tağı kubrek yaşa. Mene. Rahmet desin. Yüzünüzge başınız mihanat kılmasın. Şulay bakın rahmet. Keçek yüzünüzden nur sünmesin. İyi mene rahmet. Rahmet turlar gideceğiz kulağına. Mene. Etiga biz barımızda uzun ömür, selametlik. Selametlik, no ömrünün şuta olmasın ona yaşın koymayız.
Allah'a Teala o'zi bilan ko'pmi kerak? Toza bo'lib, og'ritmishi, gel so'slaymina, so'shanday kunni 70 yoshlik yubiley o'tkazgan kabi, belgilab o'tkazgan kabi. 100 yillikda yubileyni belgilab o'tkazirlik bo'lsa, tag'inda shart bo'lar edi deb Manda var bir çetim ne buldun? Hayır, para alacağız. Eskilerse benim şu kadar Sami gitkeniniz yok. Ay bitkeniniz yok. Gül tüşken sayın birimde salmışsın bunu itiraz etmiyor. Bir merhumda sulayı. Hastayımını Hastayımını gitteşi gittiğinde mansat darmış gitteşi. Manda bütün sebebeler indi olarını. Yok, hala etmez diyorum. Lütfen bu dimatör motor bir motor. Aynen kadar bu tam aynen nereden Yok, bu dimatör motor bir motor değil. Bana bir yerden motor. Aynen sen böyle tamam dersin. İş başında otursan, o yakışılı mı? Biz yaşayan Türk'ten olarak gerek. Ne diyişler olmuş? Malılar. Ben bir kadar 50 binden biz yaşayan ezgine kaldı. Malılar işte beni tutturam zilay. Şimdi oturursan mı? Gel mi? Bizim hevallarını göstereyim. Ne başarılı zevkin ya. Buna böyle mi ne? Oturursan mı? Bana dostlar tutarsan indir bana. Şimdi dost istedim. Yok, şimdi olmaz. İşkileme. Ne var? Şu 70'e kadar dedim. Daha kadar Standart mı? Sen görmüyor. Standart mı olmuyor? Şu tarla görmüyor. Görmüyor ya. O anlar mı? O da bir süreç var. Kırada sıra. Bir patiyen yapım sıra. İyisi bile bir geçiyor. Rafik avuzuna. Baba yana patiyen çekler. Bileti tümeden sattım diye bak. Yok partiyi bu burada. Hep bir de selam. Dinga başına. Üstüne beraber. Hacer Yusuf yani. Olduğunuzda totarsın, ot kadar toplanıp sinirler metergen adımlarımıza düştüm. Amin. Aman. Aa, siz ikizde mi yani? Rüstem, İkamil. Amin.
Rahmat yine. Gücünüze selamet nazarı temizlik bilen yaşayınız. Yaratmıştırmıyor tavşanı. Ha, biliyor mu? Yarar rahmat kızım. Baba kulak avuzdan koy. Ha? O da bence. Dokları, bu da şavliler yine. Şavliler hadi. Hey teyze. Allah'a şükür rakilim. İşte tavda. Ne kamilce da yarağıra otura telefondan daha teşhis girip olmuyor. Selam, selam demek. Selam Kamil'den, selam demek Hazır, değil. Noel çıkar silaşırken, boynu kaç. Amin, hazır Nail gelir silaşırken. Nail bas getirak çıkır. Hazır gelir üstüne, Nail gelip çıkar hazır. Nail de bunda. Baya kile mi o, Reysel? Kile şaparana. Ne böyle de Halil kile o. Kabul Tayyip mı? Evet, ma. Yıkana paylıyorsun buna. Alo. Ayya baysan beni kanada. Yani buna Kudanın vakitte mi? Kudanın 70 yılına vakildi. Ayya, bizim de kandan mı? Ayya buranın tutamda bir çuvallar kırıyor. Ez buldu. Bunu reise torturup bitiremedi. Bizden en yoksa bayanısız var burada. Ey, alıp kalmam bir koyalım. Kim o? Ha? Rüstem. Yok. Ana. Rafi abinin bayanıyız. Bayanıyız. Bütün Totarsan'ı otkazana toplam çizemedi. Şunu diyecekler, bunu diyecekler. Gitmeyelim de graz oturun. Gitmeyelim bir güne gitme. Yanlar gidersizler. Oğuzum bulamıyorum Hatice'ciğim. Niçin insan aratakında kıvarışka düşkete hadi istiraklar arasında oturatup gibi. Görüşe güne. İyi. Потому что нужно обращаться. Ya oğlum ben de Ben sizi kıvarışkanım. Bana Şunun için bana da bir etti. Benim diyor musun diye. Desem? Benim diyor musun diye. Rafi ettim mi ya? Peki onu bir adım baksalaşırım. İsterik git tarsa. Ben de başım var oğlum. Men
Alanın kelini. Baba, baba İstegan turunda mı bütün cennetleri mansız yok. Kul çabara Baba, mahalis ben bir sürekli var. Haydi baba. Nicikler baba. Hala kudanın tuvalet. Haydi. Bana kaptırıp kudanın finali kuran mı? Yolda karşıya çıkırma finali. Karşıya korarsın. Давай, давай. Pazarlık babayla gitmişsin. Sen pazarlıkta sen uylan qolar qarmışsın. Xalim bilmiyor. Babay bilan birga. Yok söyletuver, ничего ты qarmışsın. Главный человек. Гордитесь? А? Наполнились? О, heyvet Allah'a şükür. Одеться это... Всем встать. Ну, приятно сюда. С аппетитом. Спасибо. Ну, тебе большое спасибо, что такого сына нам подарил. Надо было штука троих таких. Рафик Минибаевича. Да, есть. Мою помощь. Бог стал. Бог такого создал. Так ведь? За справедливость Бог создал такого умысла. Есть ведь такая пословица. Бог один, говорит, вера разная. Нам, татарам, один черт. Что Колым, да, что да, Колыма. что колбаса, что... Лучше маленький Колым, чем большая Колыма. Ну. Вот смотри прямо. Вместе были рядом. Да, я как солдат буду кудрывать, как генерал. Так ведь? Генерал думает, а солдат все осуществляет. А солдат метает так. Ну ладно. Добро? Все? Давай. Дай Бог счастья, Бог. Вот преимущество. Нет, тамада. Сиди. Преимущество
Тамады, когда он командует, это руководитель, да, он хозяин. Но наше преимущество, когда мы хотим, тогда встаем и уходим. А он обязан все время спрашивать ее. Вот это, от звонка до звонка. Когда он приходил. Посмотрел лично. Там навести тогда надо. Регулируй, А то не все не ладится. Ну или повысить. Повысить. Какой повысить? Фотографируй. Он президент Международного дома ученых, президент арабского отделения Международной академии информатизации, представитель дружественной Сирии. У нас сегодня присутствуют летчики, бежавшие из Кандагара. Бутузов Сергей. Авязов Асхат. Рязанов Виктор. Йөрәгемдә тулып, ташып торган, рәхмәт хисләремне белдерәм. Рәхмәт сиңа, газиз әтиебез. Әниебез гүзәл кызны сайлап, яратып иләнгәнең өчен бергә гөл бакчалы нәсел җирендә гаиләбезгә яшәр өчен үй төзегәнегезгә, шул өебездә буыннардан сакланган алма агачлары үскән, гаиләбезне ризыкландырган гөл бакчалы җиребездә без 6 балагызны тудырганыгыз өчен тырышып эшләп, маллар карап, сөтләр, сөт үсләре, сметана, катык, әче сулар, Кырт, үзебезнең творог, майлар, бәрәңге, кишер, кыяр, помидорлар, тәмле вареньелар, карлыганнар, кора җиләгеннән, каклар, шифалы киптергән җиләкләр, даруләннәре, тозлаган кыярлар, квасит иткән кәбестәләр, бал кортлары карап, бал чыгартып, үзебезнең балны әни пешергән йомшак ипиләргә ягып ашатып, үрнәк булып яшәп, мул тормышта, иркенлектә, үз теләгәннәребезне эшләргә ирек биреп, яратуда яшәп, кадерләп, безгә чын кеше булып яшәргә тәрбия биргәнегез өчен. Кадерле әтиәнибез, тәтәбез, һәр мизгеле үскән тормышыбыз гел шатлыклардан торды. Киләчәге дә елмаеп, җиңел генә, изге, саф хыялларыбыздан төзелгән, үзебезнең кылган гамәлләребездән җыелган, төзелгән, иркен, якты, яшел, туры тормыш юлыбыздан, кояш нурларыннан нурлар алып, үзенә дә бүләк итеп, нурлы рәхмәтләрне мәңгелектә парлашып, җитәкләшеп, җырлы тормышны җырлатып, яшьлекнең үзен дә яшәртеп, бар галәмне шатландырып, бердәмлектә, мәңгелеккә, бүләккә бар кылынган тормыш юлыбыздан чиксезлеккә юнәлде безнең юлыбыз. Бүгенге тормышыбыз үткәннең һәм киләчәкнең ярату куенында, җимахтай җир йөзендә, үзебез төзегән нәселебез җирендә, татлы да, бик рәхәттә, назлар белән ярату кочагында яшибез без,
Әтиебез Миннебай, әниебез Миннегөл, Миннекаевлар нәселе бит без. Шуңа да зур рәхмәтлебез, шиксез галәмне, җиребезне, кешеләрне бар кылучыга, аның кояш аша җиргә биргән яңа тормыш нурлы дулкыннары безнең нәсел агачыбызны балкытып үстергәненә, үз нәселебез җирендә, җырлы тормышыбызда әтидән озак кына гармон сорап йөргәч, сыер тересен сатып, миңа тальян гармонын алып бирде әтиебез. Күп сорагач инде мин алсатып бетергәч, аннары теге сыер сыйгач, сыерның тересен сатып алып бирделәр әтимә. Тәтә алып бирде хромканы инде аннары. Хромкада инде аннары өйрәндем тәтә алган гармонда инде. Үзем эшли башлагач, яшел төстә мелодия баянын алдым, уйнарга да өйрәндем. Улым, әйдә уйнат әле, җырлыйм әле дигәч, миңа әти, мин уйныйм, ул рәхәтләндереп, иркен иттереп җырлый чыңлап торган тавышы белән диеп сөйләде. Беренче улы Камил Миннебаевич, кадерле Камил абыебыз. Әйдә кызым, уйнат әле. Минем җырлыйсым килә дигән вакытларында мин Равилә Миннебаевна ничек булдыра алам, шулай уйныйм әтинең яраткан җырларының көйләрен. Камил абыебыз алган яшел мелодия баянында уйнап өйрәнгән идем. Рөстәмнебез оста уйнаучы да, җырчы да булгач, рәхәтләнеп җырлап яши әтиебез өебездә. Балаларының гел җырлы тормышта яшәгәннәрен күрәсе килгәнгәдер, әтиебез Рәзилә Миннебаевна гаиләсенә баян алып бирде, Рәйсә Миннебаевнаның гаиләсенә гармон алып бирде. Бүләк итеп, Вятка аланында гелдә иҗади җырлы тормышта яшәүче кызың Рәйсә Миннебаевна үзе оештырган, танылган халык кояш ансамблендә инде 15 елдан артык чыңлатып, яңгыратып балкыта әтиебез Миннебайның җырлы тормышының теләкләрен дәвам итеп сәхнәләрнең түрендә бу гармон, Миннебай әти гармоны диеп исем бирдек без аңа. Минем Равилә Миннебаевнаның үземнең баяным бар иде студент вакытында. Стройотрядларда җырладым да, уйнап җырлаттым да шул баяным белән. Теләгән вакытымда үзем өчен генә уйнатырга өебездә менә шушындый баяныбыз бар. Туган, үскән йортыбызда яшәгәндә, гаиләбездә балаларда шундый гадәт бар иде. Ашап, эчеп тукланганнан соң, өстәл артыннан кузгалганчы безне ризыкландырып, тәрбияләүче кешеләргә рәхмәтләребезне әйтеп торып китә идек. Әти рәхмәт, әни рәхмәт, тәтә рәхмәт. Тәтә рәхмәт, әтием рәхмәт, әнием рәхмәт. Тәтә рәхмәт, әти рәхмәт, әни рәхмәт. Әти рәхмәт, әни рәхмәт, тәтә рәхмәт. Тәтә рәхмәт, әти рәхмәт, әни рәхмәт. Хәерле көннәр, туганнарым. Менә кичкенә вакытта, бала чагында гаилә өстәле бергә җыелып, гаилә учагын гөрләп, янган учагыбызны кабызучыларга, безне җылылыкта, рәхәттә, муллыкта, тәмле ризыкларда, рәхәт тормышта яшәтүчеләребезгә, тәтәбезгә, әтиебезгә, әниебезгә зур рәхмәтебезне һәр вакытта, көн саен ничә тапкыр өстәл янына утырып ашасак та, барлык балалар да, үзебезнең гаилә балалары шушы рәхмәтләребезне әйтеп кузгалып китә иде өстәл янында. Рәхмәт, кадерле тәтәбез. Барысы өчен дә рәхмәт. Рәхмәт, әтиебез, кадерле әтиебез, безгә тормыш биргән әтиебез. Рәхмәт, әниебез, безгә тормыш биреп, безне карап, үстергән, тәмле ашаткан өчен. Барысы өчен дә рәхмәт сезгә. Җырны-моңны яратучы,
Кадерле әтибез, синең бар табигатьнең хисләрен сыйдырган җырлы тормышың авазы яңгырый нәслебезнең буыннан-буыннарга. Җырла әтибез Миннебай, иркенләп бар галәмне яктыртып.
Koraplar yırlanmışsın da. Mene bu yırlanmışsın. Koraptıram mavzunda sana. Bayağı okuyamaya hocasın. Şunu. Gari ne bir gayret ediyorsun da. Hey, sana fazla yaptılar. Babay var. Babay kere. Kira babaya.
kaytameli. Gelin gitme. Nice şurada ceketi yaratmışsan nice matör Rüstem, ben buldu ona paralı. Cepat mikan yok. Minna motorda cepat mikan yok. Şöyle teknik gel. Biz elektromanı kodanan var minna patkan. Matuluk naşiverkene. Minna bağırsan tezgeder. Kıyıtlar neşiverke sanatalar veren. Kıyıtlar neşiverke sanatalar veren. Yarla. Sen doğan günü.
Bir jorunu 2 mertebe yerlaganym yok, mena bısın ikinçisi jarly mena ul sasapga. Rahmet eteşesine ciheti gezege tohlaygan eken narında makine olsun saçayın yüzü dalen durasın bu kalbacı bırakın
içeri gireriz. Sopa nasıl? Her vakitte birer büyük bana. Бариканы рулонда может кузгалар. Давай, давай. Oyunu kilde getirsin bizge Teşim buluş Yeni çaradini gizge Şula teşim Yeni çaradini gizge Adır bir Bırakısız bizge Ni hırmadini işleyen bir yıl aradı. Вот прошу, уже голос другой. Ну а что сделать? Каждый год что-то забирает. Не год теперь, сейчас. Ну что-то добавляет. Да, сейчас изменяется. Вот ведь как получается. Душа богата. Bana bulayız arabada. Suda salı sana su deremi beremiz sekalati meredarını
Bayalarım makineye yolası saçarım yaşa gider dost ayalar makineye yolası Devam eteler jırlı tırmışımны, yaratkan balalarım.
звучит специально для семьи. Исполнение Раисы Мухамедшиной звучит специально для семьи.
hoşça. Onun oku yaxşı, ondan örnek alırız. Onun oku yaxşı, ondan örnek alırız. İlyas. Biz 6 balalarının 17 ınıklarının da 26 balaları var. Barımız birge neslimizde 49 bala. Birinci balaları Kamil abıyımız Soba rayonu Krenna oğlunda Gılmullah hem Sevsiye koylasında doğup üsken Min Saray isimli kızga ülene. Vakit avulunda biraz yaşagandan soň Tüventagil şäherine giteler, işke urnasalar. Kamil abi şahtaga Minsara opay ştukaturmalar bulup, üzerine kvartir olgançı tuğanlarında yaşaylar. Onları Ozat, kızları Liliye tuğa. Olar da üstlük çitip, üz gailelerin kuralar. Ozat Tüven Kamada tuğup üsken Zülfiye isimli bir matur bir işen kızla ülene. Olarının da oğulları Marat, kızları Adelina tuğa. Marat, Diana isimli kızga ülene. Üz turmuşların başlıyorlar. Tüven Kama şehirinde yaşıyorlar. Liliye, Tüven Tagil yigitine yıldaşıga. Oğulları Artur tuğa, hazırda şunda yaşıyorlar. Kamil abilerinin 2 bala, 3 onu. Güzelim
әтиебез Миннебай һәм әнебез Миңнегөлнең икенче балалары булып туган Рафик абыебыз Кукмара районы Вахит авылында Рашид һәм Рауия гаиләсендә туып үскән Райхана исемле кызга өйләнә. Кызлары Дания, Ландыш, уллары Дамир туа. Дания Халил исемле егеткә кияүгә чыга, Казан шәһәрендә яшиләр. Бер атлы 3 балалары туа. Дамир, Диана, Ризван. Üçüsü de мәктәптә укыйлар. Ландышта Султан исемле егеткә кияүгә чыга, Кавказда яшиләр.
3 balaları tuva Ruslan, Resul, Emine. 2 ulları mektepte okuylar. Emine enisi Landış bilen ide tura. Rafik abilerinin 3 bala, 6 onu. 1957 yılının 10. yılında Kukmara rayonu Vakit Avlu'nda Minnikayev Minnabay hem Minnikayev ve Minnabir ailesinde Kamin hem Rafik abilerinden son 3. bala bulup doğanman. Tatu Finge'de rahat durmuşta yaratıda istemmin. Uşu çiğkeş, üzerinin avul yerinde Fakattinov Rişat Şerif bilen Meryem olmak yolga çıktım. İlenişkeş Çukutka'da Magadan ülkesi Çağun rayonuna fizik şehri Baranika Paşoğlu'na gittik biz. Onda bizim bir adlı yurt balamız tudu. Onu kızımız Gülnara 1976 yılının 17. dekabrında tudu. İkinci balamız Ulubuz Rezil 1981 yılının 1. sentyabrında tudu. Üçüncü balamız Ulubuz Ruşan 1987 yılının 15. dekabrında tudu. Dördüncü balamız Ulubuz Aynur dekret yoluna koymuş. 1992 yılının 16. Ağustos'unda Kukmara'da tudu. Aynur Ulubuz'un 2 rodinası vardı Gerilmin. Şukutka hem Kukmara. 2002 yılının 26. Eylül'ünde bunlara kızımız Nizami Framil'e yolga çıktı. Avulda yaşıyla. Kızımız İngiliz, Rus dillerini okuta, müzik bilgisi de ol, jır büyük krujokları alıp bara, türlü yarışlarda katnaşıp büyük köp prizli урынlarını aldılar. Добрый день, позвольте представиться. Низамиева Гульнара Решатовна, учитель английского языка и музыки в Янельской средней школе имени Равиля Максомовича Зарипова. Настоящий учитель – это профессия плюс призвание. Когда профессия и призвание совпадают, человек счастлив сам и приносит счастье другим. Каков же был мой путь? Когда же я осознала, что учитель для меня – это не только профессия, а нечто большее? Я родилась на крайнем севере в городе Певек Магаданской области. Чукотка, суровый край, суровый климат и счастливое детство, за которое я благодарна своим любимым родителям. Было все. Общеобразовательная и музыкальная школа, танцевальный кружок, вокальный и инструментальный ансамбль. После окончания школы филологический факультет Казанского педагогического института распахнул для меня свои двери. А что, подумала я, почему бы и нет? Ведь по словам Амнашвили, из всех профессий профессия учителя самая благородная, самая трудная и самая важная. Быть учителем непросто. Он должен сам гореть и зажигать окружающих, устраивать салюты и фейерверки, из небольшой искорки создавать пламя бурных страстей. Поэтому каждый урок для меня – это творческий процесс. Я всегда говорю своим ученикам, что они должны выуживать у учителя все, что он знает, и даже больше. Не идеализировать, не подражать, а искать свое, воплощать свои замыслы, чтобы они захлебывались от своих потенциальных возможностей. А чтобы сегодняшних школьников удивить, нужны современные подходы. В педагогической деятельности мной используется технология развития критического мышления, проблемная, проектно-исследовательская, здоровье-сберегающая технологии на основе личностно-ориентированного подхода. Новые стандарты образования дали мне возможность применять самые разные формы организации деятельности на уроке, а для этого нужно находиться в постоянном творческом поиске. Чтобы полностью реализовать себя, усовершенствовать свои компетенции, нам в помощь курсы повышения квалификации, семинары, научно-практические конференции. Мы не упускаем возможности ходить в походы, на экскурсии, участвовать в концертах, различных конкурсах. Учитель музыки без любви к ребенку все равно, что певец без голоса, музыкант без слуха, живописец без чувства цвета. Самое интересное то, что в другой профессии я себя уже и не представляю. А главной поддержкой и опорой для меня является моя семья, самые мои близкие и любимые муж и дети. С ними я нахожу время и возможность отдыхать душой и телом. Ведь очень важно любить то, что делаешь, и делать то, что любишь. 2014 yılda 17. yanvarda kızları Nuraniye tudu. 2017 yılının 28. April'inde oğulları Nurşat tudu. İkisi de tenniske yürüyorlar. Nuraniye tennis yarışlarında bir köp prizli urunlar oldu. Şiir şiir boyunca da birinci urunlarına oldu. Abdullah Qara qorlig'ash ko'pdan tug'il bizni deraza qoqasin. Oy aytdi, mening suygan qorlig'ashim.
Ул көн буе авызы белән балчык ташы. Балчык белән матур итеп ясый. Рәзил улыбыз да Зинчира исемле кызга өйләнде. Якутияда туып үскән. Үзләренең 2 балалары бар. Камилла кызыбыз 2008 елның 29 июлендә Чаллы шәһәрендә туды. Синхронный yüzүгә йөри. Казанда yüzү ярышларында катнашып 1-нче урыннарны алды. Бик матур итеп рәсем ясый. Кәрим улыбыз 2012 елның 29 августында Казан шәһәрендә туды. Ул футбол ярата. Зинфирабызның да яраткан шөгыле бар. Рәзил улыбыз узак еллар Чаллы театрында әйбәт баручы актер, зур исемнәргә лаек булды. Аны халык бик ярата. Рушан улыбыз Бөгелмәдә туып үскән Алинә исемле кызга өйләнде. 2023 елның 6 сентябрендә Казан шәһәрендә Султана исемле кызлары туды. Рушан улыбыз узак еллар Гарьев исемендәге театрында эшләде. Туйлар, юбилейлар, кичәләр, никахлар, сабан туйлары алып бара, кешеләргә шатлык өләшә. Вот тут обычно все, ты понимаешь, все начинают танцевать. Как вы можете не танцевать? Я буду танцевать. Так, все вместе сейчас поем. Кто знает, конечно. Dostlarım, dostlarım, dost işlerim. Siz dostlardan ayrılsın, yalnız başım işlerim. Ey Allah'ışları, sayır insan dostlarım. Sayır sanırlar başlar. Ey Allah'ışları, sayır insan dostlarım. Sayır sanırlar başlar. Ну и, конечно же, один куплет про нашего татарского директора Роберта Зердинова. А любила летчика, думала летает, а пошла на аэродром, а он попадает. Sayır sanırlar başlar. Ey Allah'ışları, sayır. Алиня кызыбызның эше бик җаваплы. Яратып Султаночка кызыбызны үстерә. Айнур улыбыз Рәзил абыйсы белән бергә Чаллы театрында 8 ел эшләде. Yıldık biz bir üstel yanında bir matur jır-jırlap alırga. Әтиебез Миннебай бүләк иткән баян Айнур улыбыз белән бергә Чаллы театр сәхнәсендә 8 ел хезмәт итте. Бик зур рәхмәт әтиебез бүләгенә. Бүгенге көнгә кадәр халыкка хезмәт итә баяның. Кайсы булса да уйнар бик бүләк иткән идең. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле, кадерле әтиебез Миннебай. Гаиләдә мин 4нче бала булып дөньяга килгәнмен. Миңа Рәйсә дип исем биргәннәр. 4нче бала булып дөньяга килүемә карамастан, мине бик яратып үстерделәр. Эшкә өйрәттеләр. Әти белән әни йорт тирәсендәге эшкә өйрәтсәләр, тәтәбез кул эшләренә өйрәтте һәм гомер буе аларның өйрәткәннәре алардан күреп үрнәк алып үскәннәр, тормыш алып барырга булышты. Рәхмәт аларга. Үземнең гаиләмне Рафил исемле бер егет белән 1983 елда корып җибәрдек. 3 җегет алып кайттык. Аллага шөкер. Барысы да уңганнар, булганнар, тырышлар. Үз гаиләләре бар.
Үз арада тату гына яшиләр. Без дә хөрмәттә яшибез. Әтиебез белән әнибез бик тә намуслы кешеләр иде. Безгә дә шундый үрнәк күрсәттеләр. Тормыш юлыбызда без дә намуслы яшәргә тырыштык. Олы улыбыз Ирек финанс өлкәсен сайлады. Бүгенге көндә ул Татарстанның атказанган финанс хезмәткәре дигән исемне йөртә. Күрше Күкмарадан ачык йөзле, тәмле телле Лилия исемле кызны үзенә пар итеп сайлады. 2 уллары бар. Илдан белән Ратмир. Уртанчы улыбыз Илнар программист. Ул үзенә тормыш иптәше итеп Югарысланнан Илгин исемле чибәр генә тынак кына бер кызны сайлады. Аларның 3 балалары бар. Сафия, Эмир һәм Таир. Иң кече улыбыз Инсаф әле яңа гына үзенең гаилә учагын кабызып җибәрде. Аңа бу учакны кабызып җибәрүдә Волжскидан Алсу исемле кыз булышты. Мин Рауля Миннебаевна 5-нче балалары 1983 елның 23 сентябрендә Егоров Петр Дмитриевич белән гаилә кордык. Никах укытып. 3 балабыз бар. 1984 елның 25 декабрендә Нефтьюганский тудыру йортында кызыбыз Альбинаны тудырдым. Иртәнге 8:20 минутта Альбина кызыбыз Столбища егете Артур Валиахметовка кияүгә чыкты. Кызлары Анира һәм уллары Айзар тудылар. 1986 елның 17 июлендә Мамадыш тудыру йортында улыбыз Элинар туды. Обед вакытында Гөлүсә һәм Виктор кызы Буркова Иннага өйләнде. Мәликә дибез без аны. 3 уллары туды. Илдар, Ильяс, Илсур. Яшиләр Столбищада. 2001 елның 18 февралендә 3нче балабыз, улыбыз Рауил туды. Үзебез төзегән нәсел җиребездә бергә яшибез Рауил улым белән. Безнең 3 бала, 5 оныгыбыз бар. Инебез Рөстәм Күкмара районы Ядегәр авылындагы больницада терапевт булып эшләүче Гүзәлия исемле кызга өйләнә. Аларның 2 кызлары туа, Ләйсән һәм Зинфира. Алар да үсеп китеп үз гаиләләрен кордылар. Ләйсән Илнур исемле егеткә кияүгә чыкты. Казанда яшиләр, 2 бала үстерәләр. Кызлары Анира мәктәптә укый, уллары Камал детсадта. Зинфира Алексей исемле егеткә кияүгә чыкты, Мәскәүдә яшиләр. Икесе дә аэропортта эшлиләр. Ерак илләргә, чит илләргә дә, үзебезнең илдәге шәһәрләргә дә очалар. Рөстәм инебезнең 2 бала, 2 онук.
Безне бар кылучы, тудыручы әтиәниләрне кабул итеп, рәхмәтле булып, яратып яшәгәнгә, без Миннебай нәселенең 49 баласы, нәселебез әтиәниләре, җир галәм өчен саф чын кеше, бала булып яшибез мәңгелек тормыш куенында. Шатланып диеп җырлыйлар халык татар җыр ансамбле Кояш җитәкчесе Рәисә Миннебаевна. Kaderlerini bilgiz, şın көңілден тілекlerini bizden kabul ettigiz. Bizden kader zor baqit ol kaderlerini bilgiz, şın көңілден тілекlerini bizden kabul ettigiz. Baqitda şolda, isimde solda, üzülüp yıllarımız kazalıkta baylıkta. Gel şatlıqtağına yaşibіз, biz tuğanlar birge, gel birge gımirge, nesil beylenişini saklaybız, biz tuğanlar birge, gel birge gımirge, gel şatlıqtağına yaşibіз, gımir devam ite.